Keyifleriniz nişik? Şep! Alda gül hey, alda gül hey, mında rahat şuna bil hey, alda gül hey, alda gül hey, mında rahat şuna bil hey. Selam dostlar. Selam. Biz bugün tapşırığımızı şundi көңіллі етіп başlarga bulduk. Çünkü bugün bizde konakta Luiza Apa Rafikova. Selam Luiza Apa. Selam. Bigrekte көңілі инде мындай сүреннәр. Аларның максаты ниде? Минемчә, аларның максаты берләштерү. Чөнки бөтен алан белән җыелып кычкырганда гаҗәеп көч сизелә. Аны хәтта аңлатып бетереп булмый. Шул мизгилләрдә менә бу сәләт һәм мин аның бер өлеше дип уйлыйсың. Siz Sәләт оешмасының алдыңғы айдаманнарының берсе. Кемсең ул айдаман? Әйе, мин булачак айдаман. Дөресен әйткәндә, бу елда җәйдә мин беренче тапкыр гына айдаман булып сәләткә барачакмын. Кем соң ул айдаман? Айдаман ул балаларның сәламәтлеге турында кайгыртучы кеше. Аларга барысы да ошасын һәм уңайлы булсын өчен бар көчен куючы. Дөрестлеген әйткәндә, сменаның яхшы эшчәнлеге айдаманнар һәм баш җитәкләр өстендә. Шуңа күрә алар алдан ук сменаны әзерлиләр. Луиза апа, айдаман нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Чынлыктан бу сыйфатлар бик күп. Беренчедән, айдаман гел балаларның сәламәтлеге турында уйларга тиеш, һәм бу иң мөһиме минемчә. Тагын айдаман аралашучан, җаваплы, гадел, ягымлы һәм креатив булырга тиеш. Айдаман булу өчен укырга кирәкме? Әлбәттә кирәк. Әле күптән түгел мин үзем айдаманнар мәктәбеннән кайттым. Анда безне айдаман булу осталыкларына өйрәттеләр. Айдаман мәктәбенең төп максаты ниде? Анда нәрсәгә өйрәтәләр? Минемчә, айдаманнар мәктәбенең төп максаты безне яхшы айдаман булырга өйрәтү. Анда кызык лекцияләр, дәресләр үткәрелде. Сменада төрле хәлләрдә үзебезне ничек тотарга кирәклеген аңлаттылар безгә. Лагерьдә сменаның уңышлы булуы ни белән бәйле? Монда факторлар бик күп. Беренчедән, балаларны чын күңелдән яратырга кирәк. Бу иң мөһиме. Тагын смена һәм аның планын алдан ук язарга кирәк. Тагын сменада бүтән үз вакытыңны һәм игътибарыңны балаларга бирергә кирәк. Һәм без шөгыльләнә торган эш белән янарга гына кирәк. Луиза апа, ничә яшьтән сез айдаман була аласыз? Әгәр дә сиңа 18 бар икән, димәк син айдаман була аласың. Айдаман мәктәбендә укып, айдаманлыкка алынмаган очраклар бармы? Әлбәттә булырга мөмкин, чөнки быел мәсәлән айдаманнар мәктәбенә 150-гә якын кеше килгән, һәм бу быел гына. Ләкин минемчә, әгәр дә син чын күңелдән айдаман булырга телисең икән, син балаларны яратсаң, син барыбер айдаман булачаксың. Монда барысы да синең теләгеңә бәйле. Луиза апа, килүгез өчен бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле тапшырыбызны Сәләтнең берәр җыры белән бетерәбез. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Минем Илназ абый Суфиуллинның «Мин бәхетле» дигән җырын башкарасым килә. Илназ абый Суфиуллин үзе Сәләткә айдаман булып барган иде. Хәзер инде Сәләтнең форумнарында без аның җырларын яратып тыңлыйбыз. Әнә ул өстә, алтын су төстә, синең караш кебек кайнар җир кояшы. Син дә тоясын, яңгыр коясын, безне сайлар алар, бу җәйге айлар. Мин бәхетле, син бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Ул бәхетне, саф бәхетне, күңел тыя, син кабатла, без бәхетле. Мин яратам, мин яратам, нурлы караш елмаюын мин онытмам. Юлларыма җырлар аша, соңгы тапкыр бар галәмгә мин аңлатам, сине мин югалтмам. Луиза апа, бик шәп булды бу. Бик зур рәхмәт сезгә. Шаян тыбыз өчен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.